Бұрынғы легендалар һәм риуаяттар буенча Сыргыт калаһы иң бұрынғы калалардан һанала. Нимаңлата һуңлуның исеме? Сырул язгы ташкын вакыты, Агыт балык исеме. Тимәк халык монда элек-электән балыкчылык белән шөгыльләнгән. Калага 1594 елда нигез салынган. Хәзерге вакытта Сыргыт калаһында 400 меңгә якын кеше яшәй. Шулардан 2% гына башкортлар исәпләнә. Һабантуй башланган сәйдәгез был борынгы кала менән танышып киләйек. Сыргыт калаһы Себердә дурлыгы буенча Төмәндән кала 2нче урында тора. Санкт-Петербургта узып, байлыгы буенча Россия калалары арасында 3нче урынды биләй. Иң тиз үсешкән калалар рәтендә Мәскәү менән Санкт-Петербургтан гына калышып, эш хакы буенча бөтен Россиядә 3нче урында тора. Сыргыт калаһында нефтчеләрнең уртасы эш хакы 70 мең. Төмән өлкәһенең Ханты-Мансы автономиялы округына караган Сыргыт калаһын иң тәүдә нефтчеләр калаһы дип атарга кирәк. Бында күп милләтле халык яшәй. Бигрәк тә Башкортстанда туып үткән меңдәрсә яшь белгес яшәй һәм эшләй бында. Был кала үзенең төзеклеге, үзенчәлеклелеге, матурлыгы менән тәү тапкыр килгән кешене әсер итә. Күп катлы, күккә алгашкан бейек йорттар, заманса бидәлешле мәдәни усаттар, ә яйгеһен бигрәк тә яшеллек үзенә тарта. Һәр ердә тазалык, мөхтәлек күзгә салына. Күп милләтле халык яшәгән Сыргыт калаһында Һабантуй ел һайын узгарыла. Сыргыт калаһының иң матур урынында елга буендагы мәйданда үткән быелга Һабантуй республиканың 100 еллык юбилеена һәм Башкортстан менән Ханты-Мансы автономиялы округ арасында төзелгән килешүгә арналды. Был байрамда Башкортстан Республикаһы исеменнән Ишембай районы вәкилләре сыгыш яһаны. Байрамга Башкортстанның мәдәният министры урынбасары Рәнис Алтынбаев, Ишембай муниципаль районы советы рәисе Олег Агафонов барды. Кунактарды Башкортстанның рәсми делегацияһы каршыланы. Һабантуйды халык елда көтеп ала. Бигрәк тә Башкортстандан килеп төпләнгәннәр өчен был байрам иң кадерлеһе. Башкортстанның төрле төбәкләреннән килеп төпләнгән башкортлар үз телен, мәдәниятен һаклап калу өчен барыһын да эшләй. Сыргыт калаһында мин яңарак кынамын. 3 ай гына нибары. Монда башкортлар бик күңелле, дәрәү, бердәм яшәйләр, тату яшәйләр. Һәм әлбәттә, бундагы башкорт мөхитенә килеп эләгүемә бик нык шатмын. Менә бүген Ханты-Мансы өлкәһендә Сыргыт калаһында безнең улы байрамыбыз Һабантуй үтә. Бұл Һабантуй байрамы Себердә элек-электән килә. Безнең беренче нефтчеләр килгәч, ул Һабантуйды үткәрә башланылар. Безнең өлкәлә Ханты-Мансы өлкәһенең корылтайы бик матур эшләп килә. Безнең менән бергә бөтен калаларда, районнарда безнең башкорт оешмалары безнең менән әүдем катнашалар. Бүген безгә безнең туган Башкортстандан дур делегация килде, артистлар килде. Минем туган Ишембай районыннан килделәр безнең якташлар. Шуның өчен мин үзебезнең хөкүмәткә, Министерство культурага зур рәхмәтемне белдерәм. Үзебезнең вакытлыса исполняющий обязанности Ради Фаришка зур рәхмәт. Министерство культурага зур рәхмәт. Безнең Ишембай районының администрациясына зур рәхмәт. Шулай дип безгә килеп, хуплап, безне кырда ятган башкортларды бер вакытта ла онытмаган өчен. Байрам менән бетәгезделәр. Тагыла дур сәлам. Ханты-Мансийск автономия округының баш калаһында яшәүче башкортлар, татарлар бергә оешып, учредительный җыелыш үткәреп, бер карарга килдек инде, бердәм булып, үзебезнең динде, гурф-гадәтләре, ата-бабалардан килгән традицияларны, телебезне, динебезне, бүтә булган традицияларны, йыр биюләрне, милли көрәшләрне популяризовать өчен Ханты-Мансийскида яшәгән һәм округта яшәгән башкортлар белән бергә кул тотынышып инде милли оешмалар белән эзлекле зур эшләр алып барабыз. Безнең йырдар, биюләр булмасын. Менә соңгы вакытта далилләп әйтеп китәләм инде, без Курай ансамбле төзедек. Аны Тулпар дип атадык. Боевой конь бит инде Тулпар. Курайга bütün килгән кунакларны шул Курай белән каршы алабыз. Байрамдарны Курай белән битерәбез. Уралым йырын акапельны йырлап бирәбез. Менә ошылар барыһы инде безнең халыкның элекке белән бүгенге тормышын үреп, бәйләп алып бару безгә илаһи көч бирә. Үзебезнең туган Башкортстаныбыздан ерак җирдә яшәсәк тә, ни өчен дигәндә Сибир якларының нефт яткыларын, газ яткыларын
birinchi bo'lib Башкортстан нефтяниклары. Шул очракта бигрәк тә әйтергә мин без менә Ишембай калаһының тирмәһендә торабыз. Мен аларга зур рәхмәтемне yetkерәм Ишембай калаһы кешеләренә. Һаван туйдар җитә, һаван туйдар, халкым кебек гүзәл, мөбарәк. Бұл байрамда уңган халкымдың мул истәле булһын түңәрәк. Һаван туйда аттар саба, аттар ярхып саба алган туып, ат ялына яткан яшь малайга ярыш кыза, балкый ут булып. Һаван туйда көтүп алулары шундай күркәм, матур минуттар, ир-егеттәр, кызлар күңелендә уяна хис, яна өметтәр. Кешене нужа йөртә тидер. Сит төбәктәргә эшелеп юлланучылар арасында Башкортстандан халык бик күп. Үкенескә каршы, был хан арткандан арта бара. Әле 5 ел элек кенә вахтага йөрүчеләр саны 7-13 мең булса, бүген 200 мең самаһы кешегә итә. Бұл эшкә һәләтле халыктың 10% дигән һүз. 1976 елда ноябрь айында армиянан килдем. Комсомольский путевка белән 3 ел гына байырмын дигәнем 40 ел булып китте. Гел яхшы кешеләрдә сораны нефтяной промышленность станциясында 3 ел токар булып эшләгән беренче елларда. Нефтяной прокатлы ремонт сакта. Шуннан пресска күстем шулук аңгыду юанстык тегәздем. Пресс, подземный ремонт скважин. Шуннан Ходорковский килде, исемен алмаштырды. Шулук организацияда мына 40 ел эшләнем. 3 ел ял итәм. Башкирияга үй алдым, балаларымны үстердем, 2 баланы. Икесенә лә 2 комната квартира бердем, Уфала Сипайлова торалар, икән күтимәһеннәр. Үзем мына хатын белән бер комнатада торабыз, шатмын. Гел әйбәт кешеләр соранылар. Милләттәшләребез белән тату яшибез, мәчетләргә йөрибез. Татар халкы, башкорт халкы бер ылы гаилә булып, дус, матур яшибез. Туган якларыбызны сагынабыз. Менә шулай итеп, барлык булган чараларда актив катнашабыз. Бу менә безнең сабан туйлар дисезме, шулай ук безнең төрле конкурслар узып тора, татар, башкорт җырлары конкурслары. Шулай итеп, барлык мероприятиеләрдә дә актив катнашып, шундый күңелле тормыш алып барабыз. Үзебезнең туган якларыбызга, Эфе каласына, үзебездән бик зур сәламнарыбызны җиткерәбез. Үземнең чыгышымның ахырында бер кичкенә генә җыр бүләк итәсем килә. Җылы Уфа якларына бездән Сургуттан. Уфа Казаны юлларының баганалары шыршы, Уфа Казаны юлларының баганалары шыршы, Эй жаны, вай жаны, баганалары шыршы, Башларыңа кайгы төшсә, синдә булырсың җырчы. Һабантуй халыкка бик охшаны. Сыргыттар Ишембайдар куйган тирмә янынан өдөлмәне. Ул башкорт халкының милли үзенчәлекләрен итәпкә алып оештырылган. Төрле көн күреш әйберләре, яльник тирләре менән бидәлгән ине. Милләттәшләребезне башкорт милли ризыктары, сәксә, кымыз менән хыйланулар. Бында көн дәвамында курай моңы өдөлмәне. Якташтарыбызны ла тап ошо тирмәләр янында очраттык. Сәлам туганнарга, дусларга, барыгына ла кем мине белә. Барыгына исән һау, һаулык. Тагын нәмә әйтергә. Бәхетле булыңнар, безне көтеп торгыннар. 2001 елны Сургут калаһына яшәргә килдем. Үземнең һөнәрем буенча эшләйм Сургут калаһында. Стоматология клиникаһында. Сургут калаһына килеп яшәүебезгә менә бу ел 20 ел булды. Килгән елларда нык охшай торгайны, әле лә охшай. Үзебезнең якташтар күп, үзебезнең Башкортстандан, Ишембайдан, Макар авылынан, Макар авылы күрше авылларынан, Исәкәй, Ибрай, Харгай авылларынан күп халыклар яшәй. Сургут калаһында яшәү, бар yerдәге күп яшәү күп инде. Иң беренче бит инде киләһең монда дөресен әйткәндә акса тип, эшләргә тип, адак өйрәнеп китәһең, эшләйһең, балалар үсте, балаларны укытып бетердек Сургут калаһында. Күп дуслар бар, туганнар да бар монда. Яшәү монда күңелле, рәхәт. Өфе, Стәрлетамак, Ишембай, Казан калаһыннан килгән артистлар халыктың күңелен асты. Мәсетле районы егете Заһир Зәйнетдинов сыгышы иһә майданда йыелучыларның барыһының да күңеленә хуш килде.
Көрәш майданы һәр вакыттагыса зур кызыкны уятты. Шулай ук көйәнтә менән, калакка йомыртка һалып йөгерү, тоқ менән һугышыу һәм башка кызыклы уендар оештырылды. Сара һуңында Һабантуй иңүселәре бүләкләнде. Ә без Ишембайдар Соргыт калаһында үткәрелгән Һабантуйда якташтар менән очрашып, күрешеп, күңелгә дәрт, зур шатлык алып кайттык. Шаулап гөрләп, Сыргыт 2019 Һабантуйы дәвам итә. Бында Сыргыт калаһынан гына түгел, башка республикалардан, атап әйткәндә, Башкортстандан, Татарстандан, Рәсәйдән башка бик күп калалардан кунактар килгән. Кешеләр рәхәтләнеп бер-берсен белән аралаша, дуслар бер-берсен таба, күршеләр бер-берсен сәламләй, дуслык ептәрен парлай. Şunda doğan şunda gene başkır tatlı arıklan. Şunda doğan şunda gene başkır tatlı arıklan. Başkırtistan baksahı arıklanlar durgan yer. Arıklanlar babahı kahramanlar yergen yer. Хәнә Максутова, Артем Наговицын, Соргыт калаһы. Yergen yer.